Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qarашып tapşırığında. Хафалардан, хаталардан сақла боламны Құдайым. Хауф, хәтер адым сайын. Гомер юлың матур ұсын, шатлық белән тулып тұрсын. Йөрәк майым, балақайым. Халық арасында бик популяр жырым балақайым жыры ирексізден хәтеремә төште. Юкка гына түгел, дуслар. Эй жанны үзеп, һәрбер ата-ана баласының якты дөньяга килгәнен көтә. Шөкер, дөньяга сәламәт балалар туа. Ни кызганыч, арада гарип булып, ярдәмгә мохтаҗ булып туганнары да җитәрлек. Әнә шул соңгыларына ярдәм ниятеннән Уфа шәһәренең Сипайлова бистәсендә 7 елдан артык үзенчәлекле балаларга ярдәм һәм хәйрия фонды эшләп килә. Бүген без биредә кунакта. Бу фондның алыштыргысыз, җиң сызганып шушы матур эшкә тотынган, бик җаваплы, үзе йомшак күңелле, бала җанлы ханым Латыйпова Фәйрүзә Мөнәввәр кызы җитәкли. Хәзер үзе белән аралашып китәбез. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм туган телне яратып караучылар. Сезгә һәм бүгенге тапшыру героем сезгә. Исәнмесез? Исәнмесез. Кәйфләр ничек кенә, Фәйрүзә Мөнәввәровна? Яхшы, мин дә сезнең кебек дулкынланам. Зифа апа, рәхмәт килгәнегез өчен. Безне хөрмәт итеп. Менә инде мин монда килгәндә, бирегә килгәндә бик матур уйлар туплый килергә тырыштым. Бик күңелне шундый изге юнәлешкә юнәлтергә тырыштым. Ниндидер җаваплылыкта үземдә сизә килдем, чөнки бу юктан гына барлыкка килгән фонд түгел. Һәм ерактан сорау булай дип бирәсем килә. Шул кадәрлек өстегезгә күтәреп алган бу максат зур хыял тормышка алынган һәм башкарыла сезнең балаларга сөю, мөхәббәт аркасында. Сезнең хәтта тормыш бер җирдә укыган идем, тормыш принципларының берсе ул иң мөһиме дөньяда балалар дип әйтү. Дөрес бит? Кайдан сезгә шундый сөю килгән? Балаларны ярату. Нинди юллар сезне педиатрияга алып килде һәм медицина югары белем алырга әйдәде? Мин кечкенәдән врач буларга хыялланайм, табиб буларга. Чөнки мин бәләкәй чакта минем апам үлеп китте чирләп. Ул үлгәч инде мин балалар үләргә тиеш түгел. Мин бөтен балаларга да ярдәм итәргә тиеш дип, шундый уй белән башта мәктәпне яхшы итеп тәмамладым. Аннан мин медучилищеда укыдым, аннан институт биттем. Институт биткәч инде бик җаваплы дип әйтергә кирәк инде неонатологлар, алар бик әз табиблар. Даже әлеге көндә дә безнең Башкортстанда гына түгел, Россия күләмендә обеспеченность неонатологлар белән 50% кына. Без бик әз специалистлар анда. Яңа туган балалар белән шөгыльләнүче табиблар. Кайсы вакытта шундый җитди карар үзегезгә алдыгыз? Менә тәҗрибәдә бит инде байтак тупланды синдә дип, шулай бит инде мин инде якын итеп син дип, сез дип тә әйтермен. Менә миңа хәзер тагын күбрәк ярдәм ниятеннән ниндидер башка юнәлеш алырга кирәк. Һәм ниндидер максат куярга кирәк. Ниндидер хыялны тормышка ашырырга кирәк. Бу хыял ниндидер кайсыдыр бер матур төнне барлыкка килде, көнне, сәгать, минутта барлыкка килде дип әйтергә кирәктер сезнең җанда, йөрәктә, һәм сез үзегезнең алдыгызда шундый максат куясыз. Димәк, менә үзем шул эшкә тотынырга тиешмен. Менә бу хакта. Мин менә балалар инвалид, менә кайчан ул бала инвалид булып кала?
Менә инвалид булмай аламы ул бала, юкмы? Менә шул сорау миңа гел үзем шул сорауны биреп йөридем. Менә бу бала белән нәрсә эшләргә кирәк? Моның белән шулай эшләсәң, бу тереләме или инвалид булып каламы? Менә кайсы вакытта ул бала инвалид булып калырга дучар була? Менә шул сорау мине гел башта торадыр. Бездә бит мин здоровый балалар күргән булмады. Миндә гел ширле балалар белән генә эшләргә туры килде. Башта мин уйлыйдым, 3 яшькә тиклем ул балалар белән шөгыльләнсәң, инвалидностьны кичереп була дип әйтеп. Шуннан яңадан 3 яшькә түгел, карам 1 яшькә. Яңадан без Санкт-Петербургка бардык. Санкт-Петербургтан да институт раннего вмешательства бар. Шунда мен бик күп 20 килоны китап алып кайттым. Шуларны укыгач инде шунда аңладым. Беренче 200 көнне балалар белән шөгыльләнсәң, беренче 200 көнне тугачтан шул балалар белән шөгыльләнсәң, инвалидностьны әз булса да әз әйтеп була. 30%-ка балаларны инвалидностьтан вообще инвалидность булмаска мөмкин. Бездә ничек? Башта бала инвалид була да, аннан киресен bütün кешеләр җыелып, акча җыеп, каядыр Чиләбегә, монда Мәскәүгә, каядыр җибәрәләр, ничек ситергә бит. Миңа монда кирәк. Уфада булсын, абилитация булсын. Беренче 200 көнне өлгерергә кирәк. Кайчакта бит менә әз генә ярдәм итеп, әз генә нәрсәләр әйтеп, моны эшләгез дип, әниләрен өйрәтеп җибәрсәң дә уже файдасы тия, уже инвалид булып калмаска мөмкин бала. Сезнең теләк булу белән әйтәсез бит инде беренче акча кирәк. Бу белән башлап җибәрергә. Гади гаилә шулай бит инде. Каян ул чыгымнарны алып шул хәтле җаныгыз тетрәнеп торган көннәрдә иң беренче бит инде дин бистәсендә ачылган. Сөйкемле бала, исеме дә шул кадәрле матур. Анда ничә ел булдырдыгыз? Анда 3 ел булдык. Аннан 3 ел булдык. Шуннан монда помещение бергәч, монда жүрсәмдә кич һәм. Анда тамыр җәйде сезнең хыяллар шулай бит. Анда тамыр җәйде, анда ерагы. Менә шул белмиләр, абилитация нәрсә икәнен белмиләр, кеше аңламый. Һәм аңлатып китәргә кирәк, телевизор караучыларыбыз арасында да бик кызыксынучылар булыр. Ярдәм сорап килергә кызыксынучылар да булыр, ярдәм итәргә кызыксынучылар да булыр, чөнки бу бик үзенчәлекле балалар дигәне дә җанны ярып керә торганы бит инде. Һәм шул вакытта инде кайсы вакытта сез яңадан менә бу бистәгә күчеп, Сипайлова бистәсенә күчеп эшли башлаганчы бит инде азрак кына әйтәләр бит, хыяллар үзеңнең көчеңнән көчлерәк булса, хыялларың тормышка аша. Куркудан көчлерәк булса диләр. Димәк, сез үзегез инде шул кичкенә йөрәгегезне шул кадәр куркытмаска өйрәткәнсез, һәм менә без монда биредә бүген килеп күрдек, шул кадәрле дәү бина, монда инде bütün шартлары да булдырылган. Әйдәгез без биредә күбрәк алымнар, менә бүгенге көнне рус телендә әйтсәк, миссия нәрсәдә? Сезнең менә шушы бүген әле без булган бу фондның үзенең максаты, эшләре һәм ничек тупланды коллектив? Чөнки мин уйлыйм, һәрбер табиб бу балалар белән, һәр педиатр, гәрчә ул шуңа укып чыккан булса да, эшләп китүе генә ай-хай җиңел түгел. Ничек тә белемне камилләштереп, сайлап туплыйсызмы? Үзегез өйрәтәсезме табибларны? Менә бу хакларда инде тында алмыйбыз хәзер. Миссиясе ярдәм итәргә инде. Шул ярдәм иткәннән үзең шатланып, көн саен вдохновение алып яшибез бит инде менә. Ярдәм итәсең, ул балалар менә йөреп китә, сөйләшеп китә. Шул балалар йөри башлагач, сөйләшә башлагач, без качакта үзебез елап та утырабыз әле, үзебез дә җыелып ышанмыйча, потому что бөтенләй менә паллиативный дигән балаларны паллиативный статус бирәләр дә, бу баладан инәләрне әйтәләр, бу баладан өметегезне үзегез бу баладан, бу ятып торган инвалид, бу гомер буе ятачак бу бала. Нидә роддомда калдырсагыз да ярый, интекмәгез тагын икенчесен табырсыз дип әйткән ниләрдә балалар да бар. Садикка да биргән бар андый балаларны, төрле очраклар булды инде менә. Кайсы бирләрен шундый бик авыр балаларын да аякка бастырабыз. Специалистларга килгәндә инде бүтән кеше дә эшләй алмый монда. Бүтән кеше дә эшләй алмый, бүтән кеше дә эшли торган эштә түгел бу. Монда ул балаларны яратырга кирәк, ул балаларга ярдәм итәргә теләгең булырга тиеш. Менә шуңа миңа килеп эшкә урнашканда күпме акча түлисез дип сорасалар, мен андый кеше белән
уже андый кеше мин беләм, андый кеше бездә эшли албаячагын. Потому что мин әйтәм, миссия башта ярдәм итәсез, ярдәм итсәгез акчасы үзе килә, ярдәм итә алсагыз. Чөнки башта акча, аннан киресен, башта акча беренче урында торса, монда эшләп булмый. Монда бу андый эш түгел. Бик җаваплы да, бик кайгыртучан хезмәт, шул кадәр тетрәндерә торган, хәтта мин сезнең хакта белешмәләр алганда, фонд хакында белешмәләр алганда, сез инде минем туган көнгә дә иң зур бүләк ул матди ярдәм җыю дип әйткәнсез. Менә күз яшьләре чыга. Шундый мин үзегезнең контакт челтәрләрендә сезнең биттә шул укыганда шундый тетрәнүләр кичердем үземдә. Хәтта әйткәнсез иң зур бүләк ял вакытларымда минем юк, минем әнә шушы эшем хезмәтем белән үтә дигән нәре дә бар. Булсыз булмыйдыр. Аннары бит ата-ана да әзерлексез. Мондай абилитациягә дип әйтергә кирәк. Сезгә килеп, аларны ничек табасыз? Алар күбесе белмиләр, мөрәҗәгать итә алмыйлар. Шуннан кемдер әнә шул акча ягында уйлый. Анда барып акчабыз да юк инде безнең. Ул әле әйтергә кирәк, бик кыен булса да, агзалары бик таза булып тумаган балалар әнә шул бик үк яхшы булмаган гаиләләрдә үзләренә ярдәм кирәк гаиләләрдә туган балалар булып чыга бит күпчелек. Килешәсездер минем белән. Шулай бит. Менә бу ата-аналарның миңа бер матур күренеше, фонд хакында видеоязмалар, YouTube'ларда караганда сез алар белән бергә булдырасыз икән. Дәваланган вакытта ата-аналар сезнең белән, хәтта аларның үзләре белән дә психологларыгыз эшли бу хакта. Гаиләгә бәла сорап килми. Син бойма, хәерчеме, ярлымы, ул сиңа сорап килми. Любой гаиләгә килергә мөмкин, ул андый бәла дип әйтергә кирәк инде. Бәләкәй чакта, балаларны бәләкәй чакта, конечно, бөтен кешедә аңлап бетерми. Шунысы безгә шунысы бик кыен була инде. Аңлатырга тырышабыз, аңламыйлар. Ничек кенә әйтсәң дә аңламыйлар. Шуннан кайсы берләре 1 елдан, 2 елдан киләләр дә. Менә әйткән идегез бит, менә хәзер килдек инде диләр. Менә хәзер терсәкне тешләп булмый шул дип җавап та утырганнары бар инде. Менә күп, менә андыйлары да соңга калган. Мен әйтәм, менә сез 1 ел, 2 ел элек килгән булсагыз, менә мин сезгә бер курста, может быть, өйрәтеп, күрсәтеп, балагыз таза булып китер. Әйтәм, менә хәзер сезгә уже монда 1-2 ел яшәргә кирәк булачак бу центрда. Димәк, безне акча да күбрәк китәчәк. Вакыт та күбрәк китә. Ягъни беренче елны менә киткән без аны сенситивный период дип атыйбыз, менә шул беренче 200 көнне, беренче 6 ай сенситивный период. Ул менә навыкларга өйрәнү вакыт әйбәт, ул сенситивный период. Аның үзенең вакыты бар. Аны без әйткән әйбер түгел, аны Нобелевский лауреатлар әйткән. Вакыты үтсә, аны кайчакта мөмкинчелек тә булмай, ул менә навыкларны формировать итеп, ул навыкларны өйрәтергә. Кайсы бер навыклар бөтенләй булмаска мөмкин. Ата-аналар белән сөйләшәсең бит инде алар. Ул бит бары күрми, нәрсәне күрсәтергә. Без күз аша информацияны алабыз. Безнең баш мие эшли башлый. Ул балалар бит инде гарип булып кала, күбесенең бит инде проблема бит инде башта бит инде проблема бит. Шуңа шул башны лечить итеп булмай. Аны стимулировать итеп кенә була. Стимулировать итер өчен безгә күз дә кирәк, колак та кирәк, иснәргә дә кирәк, обоняние, осязание барысы да булырга тиеш. Димәк, дәвалану вакытында төрле ысуллар, методикада без битендә кулланыла. Менә без булдык сезнең белән карап чыкканда фондны искиткеч җиһазландырылган, күп көч салынган бу җиһазландыруга. Аңа шул кадәрлек бик чыгымнарны таләп иткән җиһазлар кайтарылган икәнен күрдем. Һәм нейростудия дигәне бар аерым. Монда мотлак ниләр, нинди дәваланулар узыла? Проблемалар белән балалар килә, нейростудияда алар белән психологлар, арт-терапевт, танцотерапия даже бар анда, ритмика, логоритмика, сөйләшмәгән балалар белән шулар белән шөгыльләнәләр инде нейростудияда. Иң зур яшь нинди аралыкны аласыз? Туганнан алып, нинди яшькәчә мөрәҗәгать итәселәр килсә, безнең тыңлаучыларыбыз. Ничә яшькәчә бала, менә шушы агзалары бик төзек булмаган, ярдәмгә мохтаҗ баланың яшенең зурлыгы ничә яшькә кадәрле?
5 яшькә тиклем алабыз балаларны. Кемдер инде 7 яшьтә дә килә, инде алабыз инде Дыйры студияда олырак балалар. Менә әле Оренбургтан менә әле коридорга чыктым. Бер кыз бала инде Оренбургтан киләләр алар. 9 яшьтә без аны йөрергә өйрәтәбез. Ул менә безгә килгәч менә йөри башларга, ул даже не ползала, даже әйбәтеп утыра да белмәйдер. Менә әле 3-нче по-моему курска килделәр, Оренбургтан монда йөриләр. Ул уже минем буе миннән бигрәк түгел микән әле ул 9 яшьлек бала. Менә шул баланы йөртергә өйрәтәбез. Шунсын да әйтеп үтмәм мөмкин түгел. Бу фонд бөтен Рәсәй буенча менә сез эшләгән юнәлештә бердән-бер. Дөрес әйтәмме? Менә без эшләгән юнәлештә медицинский лицензия белән. Медицинский лицензия белән фондлар бит инде медицинский лицензия белән эшләмиләр бит инде бигә бит алар бит акчаны җыя да каядыр җибәрәләр, нәрсәдер эшлиләр, ниндидер проектлар алып баралар. Безнең проектлар да күп. Без менә бу иң мөһим бу проект безнең, конечно, абилитация үзәге. Нейростудия. Безнең бит әле бүтән проектлар да бар. Без бит табибларга да ярдәм итәбез, без премия да үткәрәбез, безнең роддомда яткан балаларга ата-аналарына информационный поддержка өчен безнең волонтерларны укытып, аларны анда җибәрәбез. Безнең әбиләребез бар, 70-80 яшьлек, алар безнең яңа туган шул җитлекмәй туган балаларга носкилар, юк башлар бәйлиләр. Безнең проектлар күп ул, фонд үзенең эшен системны алып бара. Әнием куллары дигәндә менә күзгә яшь тулмыйча карап булмый, биредә менә бик матур күренеш бар. Аның хакында әйтеп китәләбезме? Менә әйттем бит, неонатологлар бик штучный специалистлар алар дип әйбит. Аларны беркем дә белми. Менә мин даже беркем белән танышырга барсам, мин неонатолог. Кем була ул диләр. Мен неонатолог, ул яңа туган балалар белән шөгыльләнүче табиб була дип аңлатам инде. Неонатолог менә иң беренче кем каршы ала тугач, ул неонатолог. И шуңа ул кешеләрне белмиләр, менә 400, 500, 600, 700 грамм, менә 800 грамм шул бәләкәй генә булып туган балаларны 3 килога тиклем карап, аларга ярдәм итеп, аларны давалап, аларны улы юлга чыгаручы шул табиблар, неонатологлар инде. Аларны беркем дә күрмәгән. Шуларны кешеләргә күрсәтер өчен, шул профессиональ престижын күтәрер өчен бит инде без премия, безнең фонд инде премия булдырды инде. Шул премияны без 20-нче елны коронавирус вакытында үткәрдек берсен. Ул Башкортстан күләмендә булган. 21-нче елны уже Приволжский федеральный округ, уже күбрәк регионнар алдык инде. Быел Алла бирсә декабрьдә үткәрергә дип ниятләп торабыз. Анда премия гына булмай, анда премия да була, конференция да научный була, иншаллах. И менә шул табибларга без рәхмәт әйтергә тиешбез. Анда ул табиблар, неонатологлар да була, акушер-гинекологлар да була, анда неврологлар да, специалистлар, кемнәр абилитация белән заниматься итә. Сез менә 7 ел дәвамында хәзер үзегезнең мисалларны китерә аласызмы? Иң кичкенә минем белән беренче сөйләшүдә сез берсе турында әйтә башлап та куйган идегез, тапшыруда шуны әйтергә кирәктер дип уйладым. Бер кичкенә чак кына граммнары бик аз булып туган бер баланы шулай бик матур гына әйттереп, нәтиҗәсен күрәсез. Һәм нинди мисаллар тагын берничә мисал китерә аласызмы? Менә шул 7 елда горурланырлык сезнең кул астында дәваланып, менә шул әлегә социализация дибез, яшәүгә, тормышка кайтарылган балалар. Анда балалар күп инде, менә әле соңгысы инде менә 480 грамм булып туган бала, ул бала 5 сүз әйтә, и үзе ул балага хәзер ноябрьдә, 18 ноябрьдә туган көне булды. Декабрь, январь, февраль, март, яшьтә 4 ай инде. Ул уже йөрергә маташа, уже менә уже әле аның әле ул мартта туграгына тиеш бала бит инде, әле аңа 1 яше менә әле генә булырга тиеш. Ул уже йөрергә, үзе тырышып йөрергә өйрәнә уже. Менә йөрәк тетрәп тора шул минутларда, алкышлатасы килә, хәтта телевизор караучыларыбыз, шундый хезмәт куела, шундый кичкенә генә, бәләкәй генә йөрәкне шундый тормышка кайтару бик күп мисаллардыр. Шулай бит сездә. Бездә күп әйтәм бит, менә кайчакта әниләр әйтәләр, бу бала яткан инвалид булып калачак,
интекмәгез, калдырыгыз, роддомда калдырыгыз. Менә минем андый мисалы бар. Ул әле йөрмәй, конечно, әле только мөкәйләп йөрергә өйрәттек, но ул йөриячәк. Вот иншаллах ул йөриячәк. Бөтен нәрсәне аңлый ул, бөтен нәрсәне белә, без аның белән. Ну, беренче елны бик авыр булды, конечно. Алар бит нинди киләләр? Зондовое кормление, отсос белән. Алар үзләре даже соскада иммиләр. Biz alарны башта соскага өйрәтәбез әле. Аннан киресен теге зонтларны алабыз, отсосларны алабыз. Мен әле дә шундый бер бала бар. Анысы еще авыррак бала, тоже трахеостома белән. Әлеге вакытта әйтә алабызмы, күпме бала дәвалана фондта? Әлеге вакытта бер көнне 40-тан ашу бала үтә. Бер көнне без бер көндә 40-тан ашу 50-ге якын бала көн сайын киләләр. Курслар инде менә минем хыялларым инде бөтенесе дә бушка килеп, бушка лечиться итеп китсеннәр дип инде мин хыялланам бит инде. Менә шул хыялларны тормышка ашыру дигәндә, бая менә хәтта шулай күрсәттегез. Ул бәләки генә бер әйберне кешедән сорап алу да кыен. Менә без яшәп торган кешеләр. Менә кешегә күзең калмасын, көнең калмасын, безнең нәнәйләребез әйткән сүзләр бит инде. Сезгә сез ансыз бу кадәрле зур эшне алып бара алмыйсыз. Шуңа күрә менә бу куллар белән чыгып, мөрәҗәгать иткәннәр кемнәргә ул иганәчеләр, ул эшкуарлар бит инде бар. Үзләре килүчеләр бармы? Яки аларны кайдандыр барыбер, ничек кемнәрдер ашамы, ничектер җәлеп итәсезме? Менә бу матди чыгымнарны каплау ягы ничегрәк туплау бара. Бик авыр мәсьәлә бит инде монысы. Бу хакта әйтә алабызмы? Безнең бит инде ничек? Без акчага да абилитация үткәрәбез, әйбәт. Кемдер кайсыдыр ата-аналар үзләре акча түләп тә бездә шөгыльләнә алалар. Бөтен балалар да инвалид түгел, бөтен дә кайсыберләре теге нарушение поведения белән, төрле ниләр белән киләләр, төрле проблема белән киләләр. Кайсыбер ата-аналар үзләре акча түлиләр. Шуннан кайсыберләре фонд аша, кайсыберләре безнең республикада биргән сертификат аша бит инде. Шуңа безнең төрле источник доходов, төрле җирдән безгә акча килә, но менә җыер өчен инде акчаны җыер өчен без мероприятиялар үткәрәбез, кешеләргә мөрәҗәгать итәбез, каядыр барабыз, кемнәргәдер хатлар язабыз. Менә уже 6 ел без бергә Пакер, Октябрьскийдан научно-производственная фирма Пакер, Марат Мирсатович Нугуманов, аның белән менә без 6 ел уже эшлибез. Ул башта безне бик нык поддерживать итте, безгә бик күп акчалар бирде. Без менә аякка бастык, аның ярдәме белән инде башта. Яңадан инде бүтәннәр дә ярдәм итә башлады. Мәскәүдән дә кайчакта килеп чыгалар. Төрле төбәкләрдән дә кешеләр ярдәм итәләр. Уфадан да бар инде. Аннары шундый да сорауны бирмәй мөмкин түгел, дәүләтчелек ярдәме бармы? Бу бит инде сезнең шәхси алып барган эшегез. Дәүләтчелек ярдәм безнең шул сертификат белән куллансалар, ата-аналар сертификат алалар. Сертификатның 41,672 сум сертификат. Шул 41,000-гә без скидкалар белән ул сертификатны күбәйтеп ярдәм итәбез балага. И шул сертификатларны сдавать иткәч, инде аларны тапшыргач, безгә анда 1 ай эчендәме, 2 ай эчендәме безгә кире акчаны дәүләт кайтара инде. Безгә шул балаларны дәвалаган өчен акча кире кайтар. Башка хәйрия фондлары белән ничек бәйләнеш булдырылганмы, алар белән аралашып эшләү бармы, яки инде һәрберегез үз аллымы? Юк, без бөтен хәйрия фондлары белән дә, без директорлар белән дә, барсы белән дә бергә эшлибез, бер-беребезгә ярдәм итәбез, киңәш сорап алар килә, мин барам, без бергә мәрхәмәт белән дә эшлибез, бүтән фондлар белән дә эшлибез, күпләр алар. Мәскәү фондлары да бар, Мәскәүдән дә безгә бар фондлар, ярдәм иткән фондлар бар. Бу фондка кагылышлы булган тәңгәлгә бер нәтиҗә ясасак, алган индидер яңалык, ачышмы, берәр яңа башлангыч турында хыяллану бармы? Нигә өмет итү бар? Киләчәгендә менә әнә шушыны эшлисе, шуны булдырасы килә әле дигәне бармы? Бөтен бала да бу ярдәмне алырга тиеш. Ул ярдәм бушка булырга тиеш. Ул буш булсын,
ул медицина страховкасы буенча булсын, алар белән шулай ук яхшы итеп шөгыльләнсеннәр, алар шулай ук ярдәм күрсеннәр, шулай ук ул непрерывно туганнан башлап шулай булсын. Конечно, авыррак, но менә ул гомер буе ул балага инвалидка пенсия түләгәнчә, инәсе эшсез ятканча бит, инәсе дә бит күп аналар бит монда нетмиләр, эшләй алмыйлар бит инде бит. Бала карыйлар. Ул баланы лучше баштан белән шөгыльләнеп, аңа башта әзрәк акча нетеп бит биреп. Әнисенә эшкә чыга, налог түләй, бу бала садикка бара, ул бала кеше булып кала бит. Булай ул гарип булып өйдә ятып калса, инәсе дә эшләмәсә, әтисе дә китсә, икенче балалары да тумай бит инде. Ул гомер буена интеккән гаилә булып кала бит. Бүгенге көндә бит инде сездә тәҗрибә дә шактый. Килеп туган иң зур проблема нәрсә булып куя? Менә шундый үзәкләр пока менә юк. Хотя менә хәзер безнең Минздравта, безнең Башкортстан Минздравында уже безнең приказ да бар. Ниндидер поликлиникаларда, ниндидер районнарда, шәһәрләрдә менә шундый балалар белән туганнан соң сразу шөгыльләнергә дигән приказ бар. Сентябрьдән чыкты ул приказ. Бүгенге көндә килергә теләк белдерүчеләр булса, безнең тапшыруыбызны карап, сездә чиратмы диярләр, ничек икән диярләр, кайларга мөрәҗәгать итәргә дисәләр, үзегездән ишетик әле. Чират бар. Аны безгә мөрәҗәгать итәргә була, телефонга, безнең телефоннарга шалтыратып, Сайтка керергә мөмкин. Сайтка керергә, шуннан телефоннан шалтыратып язылырга кирәк башта приемга, башта баланы карыйлар, бармы, проблемасы бармы, юкмы, может быть, әниләре үзләре генә, өйдә генә бу проблеманы без рекомендациялар биреп кенә, может быть, без бит инде барыбыз да переживать итәбез, может быть, переживать итәргә дә кирәкмидер, без карыйбыз да, андай очраклар тоже була, таза бала белән дә килгәннәре бар. Бу хакта фондның үзе хакында гына әллә күпме дәлилләп сөйләп була. Чөнки һәрбер проектыгыз, менә аларның һәрберсенең үзенең исемнәре бар. Бик матур итеп эшләнгән эшләрегездә әллә ничә тапшыруларда яктыртып була. Ләкин вакытның кыска булу сәбәпле, менә мин сезнең үзегезгә тукталуны инде бик түземсезлек белән көтеп торам. Чөнкиләрдә мин менә шунда барабыз әле, шундый фонд турында туган тел аша матур тапшыру эшлибез әле дигәч, беләбез, Латыпова Фәйрүзә Мөнаваровна мени әлегә кадәр сез аны белмисез дә мени, белсәгез, ул нинди көчле, зур йөрәкле ханым дип әйттеләр. Менә бу бик зур дәрәҗә. Халыкның читтән сезне танып белүе. Сезнең ак халатлы йөрәгегез, күңелегезнең халыкка иткән ярдәмен күрә белүе. Шуңа күрә әйтеп китик инде кызыксынучыларга Яркәй кызы, Илеш кызы, бөтен медицина юлы буенча белемнәрен алып бетеп, көчле хатын дигәнне тукталасы килә. Ул көчле хатынның да көчсезрәк булып, кемнәрнеңдер иңенә кайтып, башны салган чаклары, күңелнең кайткан чаклары була. Әнә шундый чакта бик матур гаиләгез бар икәнен беләбез. Әйдә якыннан танышып китик әле, Фәризә ханым. Кем инде көч бирә, гаилә көч бирә инде, балалар бар. Иптәшегезнең һөнәре табиб түгелме? Юк, ул табиб түгел, ул табиб та түгел, монда да яшәми әле ул. Аңлыймы? Монда яшәми дип биредә фондта яшәмәс инде. Фондта Фәйрүзә яшәгәне дә җиткән. Хәтта читкә йөреп эшли инде. Читтә йөреп эшли, шуңа читтә йөреп эшли. Балалар бер улым гына Казанда укый, калганнары минем кырда. Калган икесе минем. Иш баланың кызыгыз, ике улыгызның берәрсе табибмы? Юк. Берсе дә сайламадылар. Үзегез теләмәдегезме, әллә үзләре? Бәләкәй чакта менә икенче бала инде Султан, беренче улым, икенче бала Султан. Бәләкәй чакта мин әни күк табиб булам дип йөридер. Үскәчтен нишләптер сайламады инде ул һөнәрне. Шуңа хотя онан бик яхшы табиб чыгара, ул бик интеллигентный бик. Балалар гаиләле, матур итеп. Ул бала йөрәкле ул, аны бик балалар яраталар. Сезнең социаль челтәрләрдә язылган тормыш девизларыгыз кебек әйтемнәрегез бик матур. Берсе, кешеләрдә иң мөһиме изгелек һәм намус дигәнсез. Ачыклап үтик әле. Изгелек, син менә кеше өчен
Сен кеше өчен ярдәм итмисең, сен үзең өчен ярдәм итәсең. Потому что ул кешегә ярдәм иткәнең ул сиңа әйләнеп кайта. Ул менә кешегә, ул может быть, теге мин кешегә ярдәм итәм дигән күп буладыр ул. Дөресендә син кешегә ярдәм итмисең, син үзеңә ярдәм итәсең. Чөнки син кешегә ярдәм иткән өчен Аллаһ Тәгалә күбрәк китереп бирә сиңа. Сезнең төрле урау юллар белән булдырылган хезмәтегездә намуссыз, гаделсез кешеләр очратырга шулай да туры килдеме? Күбрәк яхшы кешеләр белән аралашырга тырышам, күбрәк яхшы кешеләр белән аралашам. Мин хәзер международный МАИП дигән безнең организация бар, Международная ассоциация исламского бизнеса. Анда безнең бизнесменнар, алар барсы да исламда, алар барсы да намаз укыйлар, анда ир-егетләр дә бар, хатын-кызлар да күп. Алар бик акыллы, алар бик ярдәмчел, алар барсы да бик күп ярдәм итәләр. Кайсы вакытта Фәйрүзә усал була? Булган вакыты буламы Фәйрүзә менә усал чагы? Юк, мин вообще мин по натуре мин усал. Мин бик усал. Кайсы вакытта күренә икән ул? Кемгә күренә икән ул усаллык? Yok, усаллык бар, кайчакта могу и не сдержаться, конечно. Усаллык тоже бар. Онсы да җитәрлек. Хатын-кыз да барсы да в меру булырга тиеш инде. Онсы да бар. Но кайчакта нәрсәдер эшләмиләр, нәрсәдер килеп чыкмаска мөмкин. Менә әйтәләр бит, хыялый кеше инде ул, үзенең эше белән хыялланган кеше диләр. Теге башы киткән димәйләр, хыялланган. Хыялый булмасаң, бу эшне сез әле сөйләгәннәрне мин күңелем аша үткәреп утырам. Искитмәле, бөтен кешеләр эшли алмас иде. Бу хыялый тормыш иптәше аңлый микән дип сорасалар, әнә теге яктагылар. Син кайчан акча ала башлыйсың? Син кайчан акча алып эшли башлыйсың? Акчалы эшкә керәсең кайчан? Мин син юк, ул башта теге балалар медицинага китмәде. Даже берсе укытучы булам дигәчтен, мин хәзер укытучының да, врачның да ничек карайм инде дигәне. Потому что врачларның да акчасы бик күп түгел бит инде бит. И укытучының да бит инде. Миндә ике социальный кешене ничек күтәрәм инде. Укытучы булам дигәчтен, шуңа теге баланы әле җибәрмәде әле. Ул музыкаль педагог булырга җыенган безнең Султан. Үз эшен кеше ашкан икән, димәк гаиләсенә күбәртәләп акча китерү өчен, матди ягын кайгырту өчен ашылган. Сез үз эшегезне җан аша балаларга хезмәт өчен, ярдәмгә өчен ашкансыз бит инде. Шуңа күрә андай җирдә мин хәтта үземә кыюлык алам, шулай сорап булмый да торгандыр. Сезнең кебек ханымнарга бизнес леди дигән әйбер бар бит. Сез бирегә бөтенләй дә бу сүз тирәсенә якында килә торган түгелме? Yok, менә безнең бит благотворительный фонд, родительләр акча түләр, инде акча килә. Но ул акчаны без бер кайда итәрбез. Бу акча уставной деятельность. Или шул балаларны дуаларга, икенче балаларга китеп бара. Или оборудование, менә шушы центрны бит ничектер обслуживать итәргә кирәк. Монда суда күп китә, утта күп китә. Безнең 100 мең генә акча җитми, монда обслуживание. Фәйрүзәгә зарплата кем түләй икән акча хакы? Зарплатаны менә шул фондтан зарплата безгә зарплата килә. Бернинди теге бизнесны, анда бернинди юк. Бу бит центрларны, хәйрия, үзе хәйрия фонды. Ул бит хәйрия фондына относится. Поэтому безнең зарплата ограничена, потому что безнең 20% гына зарплатага китергә мөмкин. Сез 24 сәгать буена уйны кичектерә алмыйсыз бу фонд турында уйламыйча. Йоклаганда да, ятканда да, торганда да, сезнең ял вакытларыгыз соцсетләрдә дә язылган челтәрләрдә. Гаиләдә сез ни генә майтарга кайтасыз? Нишлисез гаилә? Йокларга гына кайтасыз, әллә кайтып тормаган чакларда бармы? Төрле чак була. Кайчакта кайта алмыйсың да, кайчакта кайтып нәрсәдер эшлисең, кайчакта да балалар ашарга хәзер пешерергә барсы. Зато минем балалар самостоятельно, барсы да эшли беләләр. Тормыш девизы нинди, Фәйрүзә ханымның? Ярдәм итәргә девиз нинди менә үзең ул бит менә ярдәм итеп, ул ярдәмеңнең нәтиҗәсен күргәчтен, ул яшәү ямнырак. Күңел кайткан чаклар булдымы? Менә юк, кулым төште, иңнәрем. Кайларгадыр монда барасыз, килеп чыкмый сораулар, мәсьәләләр хәл ителми кала. Шул булдымы шушы аралыкта, шул 7 ел эчендә? Беренче 3 елны бизнеста да әйтәләр долина смерти дип. Надо пройти эту долину смерти дип. Потому что где-то 70%, по-моему, бизнес беренче 3 елны китә. Ә миңа ул беренче 3 елны күтәреп чыгарга кирәк. Бер кешегә фондта ул чакта мин вообще бер үзем эшләдем. Ну,
центрда кешеләр бар. Ул чакта ул без бит башта бизнес булып башлаган, ул бит башта фонд отдельно и центр отдельный, центр бизнес клубы, потому что анда бизнесмен ашканы. Biz bit biznesmen aşağı açkan ego center'naydı. Şuna minен bit indi biznes bit kelip çıkmay bit indi toratırağına yaratan okşa жиялын. Şuna ну вот aytan bit mene против совести никак не получалось сделать. Şuna endi mene fondna кабылгач endi миңа уже рахатрак уже миңа жиңелерәк. Сезнең шу кадәрле мактаулар ел педиатры, шуннан bütün проектлар буенча урыннар ала килгәнсез. Яңа инновациялар юнәлешендә дә мактауларыгыз, билгеләрегез күп. Балалар хукуклары вәкиле вәкаләте биргән мактауларда, билгеләрдә бик күп. Аларны санап китсәк бик вакыт кирәк булыр, ләкин бер матурлыгы әле яңа гына алынды. Калкан һәм Роза. Яңа гына сез бик матур билгегә лайык булдыгыз. Шул хакта әйтеп үтсәгез иде. Ул Щиты Роза, ул правоохранительные органнарның премиясы, но аларның шул гражданская ответственность дигән номинациясына инде алар чит кешеләрен дә алалар. Шуңа инде миңа да лауреат иттеләр инде. Күреп инде шуны безнең ничек эшләгәнне күреп, ничек ярдәм иткәнне күреп, хотя без бер кайда да әйткән юк, аны чит кешеләр, икенче кешеләр әйтеп җиткезеп инде. Булай без даже соцсетьдә әйткән дә юк, менә без анда акча җибәрдек иде, без монда бер кашан да әйткән дә юк, балаларын далаганда да әйткән юк инде. Ну, алар Күрә белүчеләр, аңлый белүчеләр бәяне биргән өчен бик зур рәхмәтлебез. Сезне тагын да котлыйбыз. Мондый матур бәяләр тагын алдагы көннәрдә булып торсын. Тапшу ахырына килгәндә тагын бер матурлыкка тукталасы килә. Фәрүзә ханым әле әйтергә кирәк, бик матур итеп, моңлы итеп җырлый да. Үскәндә үк шулай җырга мәхәббәт идеме. Менә мин сезнең соцсетьләрдә, челтәрләрдә дип әйтергә кирәк, социаль челтәрләрдә күрдем, җырлап матур иттереп. Кемнәрнедер котлау җырларында күреп калдым, үзегезнең бик матур итеп әниемә җырларын җырлаганнарында күрдем. Бу мәхәббәт кайдан? Училищеда укыганда безнең кружок бар как раз. Медучилищеда Зоргада укыганда и шунда безнеге пениягә йөридек кичкәнә бит инде нәрсәләр эшләргә кирәк, отнасына бер мең дол, икеме йөридек шунда пениягә гармон белән гармончы киләдер, без шунда йөридек, татарлар, башкортлар йөридек шунда йырларга. Яңадан йырлаган булмады. Бу премияда ниндидер изюминка кирәк. Бу премия безнең фондның премиясе бит инде. Безнең фонд булдырган премия, ниндидер изюминка кирәк. И Азат Гөлнурович белән бит инде без әйтәбез, әйдә, нинди җыр? Башта җырны бит әйдә шул җырны миңа ул җыр ошай, безнең фондка туры килә, безнең специалистларга туры килә, әйдә шул җырны җырлыйбыз. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеныңдыр башың, назлы җир сулышың, инде бу җитсәң дә мин сиңа сабыймын, күңелең назларың, күзеңнән таныймын. Ул бит самый эпидемия коронавирус вакытында булды. 21 елны Азат Гөлнурович киләлмәде, миңа үземә шул ук йөрне башкарырга туры килде. Яңадан мин туган көндә үземнең йырлаганым инде тоже. Менә йөрергә кирәк, конечно, ул бит теге хәтерне дә яхшыртырга, булай башка да әйбәт, файдалы инде ул йырлау. Менә бер кай барып әзерләнеп җырлап йөрергә кирәк, вакыт табарга кирәк кайдыр. Үзегезгә соңгы сорау, тирә-яктан нәтиҗәләрен күргән балаларга шундый ярдәм иткән ата-аналардан, куластыгыздагы табиблардан хөрмәтне тоеп яшәү, бу кадәрле матур эшләрне майтара алу горурлык бирәме сезгә? Горурланасызмы сез Латыпова Фәйрүзә Мөнәввәр кызы белән? Аллаһ Тәгалә бирә. Менә ул бит без эшләгән эшне барсында нидән өстән килә. Ул бөтен кешегә дә бирелмәй. Ул үзен горурланырга бездә ул нидә исламда ярамый. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтеп, иртән дә, кич тә ятканда, иртән торгачында әлхәмдүлиллаһ дип торып, рәхмәт әйтеп, аңа
ярдәм иткәне өчен рәхмәт әйтеп яшәргә кирәк. Горурланырга, аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Без әйтә алабыз. Шөкер, безнең Уфабызда, Башкортстаныбызда горурлана алырлык, телгә алып сөйләрлек олы җанлы хатын-кызларыбыз күп санлы. Шуларның берсе Латыпова Фәйзә Мөнәвәр кызы икәненә бүген сезнең белән бергәлектә инандык. Үзенең сезгә, телевизор караучыларыбызга, ата-аналарга, табибларга, бүтән булган халыкка сәламәтлек теләп, нинди сүзләре бар әйтеп калдырыр? Ярдәм итәргә курыкмасыннар, безгә 1 сумда, 2 сумда безгә ярдәм. Олар күпме ярдәм итсә дә, оларга күбрәк киләчәк, оларга күбрәк кайтачак. Ул ярдәм беркайчан да бетмәячәк оларга. Һәрберсенә дә теләйм инде үзләренә сәламәтлек, балалары, оныклары исән-сау сәламәт булсыннар. Алдагы көнгә ышаныч, үткәннәренә хөрмәт. Тормышка, кешеләргә карата мәхәббәт һәм сөю саклаган йөрәге тынмый типсен дигән теләктә калам. Сезгә шундый теләктә калам, хөрмәтле Фәйрүзә ханым. Рәхмәт. Телевизор караучыларыма, һәммә туган телне яратучыларга булай дип дәшер идем. Шундый яхшы мисалда, бүгенге мисалда, мөһим түгел яшәп үткән көннәр. Мөһим ул көннәрдә күпме яшәү барлыгы. Алдагы очрашуларга.